أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام سيدنا على محمد وعلى آله وصحبه والتابعين إلى يوم الدين أما بعد hörmətli ғазиз mümin Müslüman din qardaşlarım Esselamu aleykum ve rahmetullahi ta'ala ve barakatuh. Менә Аллаһ Тәгаләнең Адәм баласына биргән ниғмәте, рәхмәте аның шиксез, улуг. Без шуңа күрә хәмдсенә мактауларыбызны Аллаһ Субхану ва Тәгалә Раббыбызга әйтәбез һәм күңелләребез түреннән чыккан ихлас салават шәрифләребез Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә дә булсын дип салават шәрифләребезне әйтеп дугаларыбызны кылабыз. Мөхтәрәм ғазиз дин кардәшләрем, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын өмет итеп, үзебезне һәм сезне вәгазләү нисбәтеннән нияте белән без инде үзебезнең шушы видео язмаларыбызны, кыска гына дәресләребезне яздыруларыбызны дәвам итәбез. Аллаһ Тәгалә хәерле кылсын, сөйләүче өчен дә, тыңлаучылар өчен дә, һәрберебез өчен дә Аллаһ Тәгалә хәерле гамәлләрдән кылсын. Мөхтәрәм җәмәгать, менә без менә бүген көндә кулларыбызда, кесәләребездә телефоннарыбыз, өйләребездә телевизорларыбыз, компьютерларыбыз бар. Һәм менә шушы мәгълүмат чыганаклары тарафыннан, ягъни шушылар аркылы, шушы мәгълүмат чыганаклары аркылы без бик күп мәгълүмат алабыз. Кызганычка каршы дип әйтергә кирәк, бу мәгълүматның файдалысы да бар, файдасызы да бар. Һәм бүген мәгълүмат теге яисә бу хәл турында хәбәр шуның кадәр тиз тарала башлады, безнең кызганычка каршы моның дөрестлегендә дөрестлегенә төшенү, дөресме бу, юкмы дип, моны тикшерергә безнең вакыт та калмый. Һәм валлаһи бу җәмәгать бик үк яхшы әйбер түгел. Ни өчен дигәндә, мөмин мөселман кешесенең бер бик мөһим сыйфаты булырга тиеш. Нинди генә мәгълүмат булмасын, кешегә кагылышлымы, бигрәк тә кешегә кагылышлы. Акча беләнме, башка политик, экономика белән бәйле мәгълүматмы, мөселман кешесе ишетте дә шундук шунда торып чапты дигән әйбер булырга тиеш түгел. Менә Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзенең бер хадис шәрифендә безгә булай ди: "Ат-таанни миналлаһ вал аҗалату минаш-шайтан." Дөрестлектә ди, рассудительность от Аллаһа, а поспешность от шайтана. Расулыбыз әйтә, уйлану, фикерли белү, тикшерә белү ди, ул Аллаһтан, рассудительность, ашыгу ул шайтаннан. Мөселман кешенең бик мөһим сыйфаты булырга тиеш, ул ишеткән әйберне тикшерү. Ишеткән әйберне тикшерү. Аллаһ Субхану ва Тәгалә Коръәни Кәримнең Хуҗурат сүрәсенең 6-нчы аятында әйтә: "Я әйюхәлләзина аману" дип башлана торган аятларның берсе ул. Иман китергән, иман китерүчеләр, әгәр дә сезгә берәү хәбәр китерде икән, разузнайте. Менә шушы аятта сүз бар, аны тикшерегез. Дөресме бу сүз? Кем әйтте? Кайдан белгән? Булганмы, булмаганмы, дәлилләре бармы, вакыйга кашан булган, башка, ягъни ишеткән мәгълүматны тикшер. Барып сөйләш, син эшләдеңме, эшләмәдеңме? Бәлки сиңа ярдәм кирәктер, кирәк түгелдер. Ягъни Аллаһ Тәгалә әйтә, ишеттегезме хәбәр? Сез аны разузнайте, тикшерегез ди. Ишеттең дә, шулай булган икән, ул фәлән елда, фәлән көнне дә шулай эшләгән дип. Юк, җәмәгать. Ислам дине катгый рәвештә әйтә, кешенең, теләсә кайсы кешенең эшләгән гамәленә бәя бирү ул тыела. Эшләгән кешенең гамәленә бәя бирү тыела. Әйтик, безнең менә кайбер илләрдә, якларда дини булган әйтегендә илләрдә шундый бар хөкем чыганагы, ягъни хөкем чыгарган вакытта җыелалар махсус кешеләр. Шушы эшләгән кешенең гамәленә бәя биргәнче алар әйтәләр: беренче тапкырмы, икенче тапкырмы, эшлиме, эшләмиме, эшләсә нинди эшеннән характеристика, гаиләсе белән ничек тора, балалары бармы, нинди аларның матди хәле, дуслары белән ничек аралаша, нинди кешеләрнең аның отзывлары бар, беренче җинаятеме, икенчеме, ягъни анда дистәләгән сорауга җавап биргәннән соң гына теге яисә бу карарны кабул итәләр. Безнең кайсыбыз судья?
Безнең кайсыбыз казый? Дөресрәге, без бүген һәрберебездә судья. Без бүген һәрберебездә казый. Хатын кызмы ул, ирме ул? Беләбезме без аны? Белмибезме без аны? Тикшердекме без аны? Тикшермәдекме без аны? Күрдекме, күрмәдекме? Шундук біз хәзер бәя чыгарабыз да куябыз. Шуңа күрә эшләгәндер инде. Расулебез саллаллаху алейхи ва саллям әйтте, русчасында әйтәм: "Остерегайтесь многих предположений, ибо предположения самые лживые слова." Дөреслектә фаразлаудан, булай булгандыр инде, тегеләй булгандыр инде диюләрдән тыелыгыз, чөнки бу фаразлаулар сүзләрнең иң ялганыдыр ди. Шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, менә без кешегә бәя биргәндә ашыгырга тиеш түгел. Без ашыгырга тиеш кайчан? Аллаһ субханаху ва тааля Бакара сүрәсенең 133-нче аятында әйтә: "Истагъфирулlah, васаригу иля магфирати мин раббикум", спешите же к прощению вашего Господа ди. Ашыгыгыз кайда? Гайбәткә дә түгел, судья булырга да түгел, адвокат булырга да түгел. Ашыгыгыз Раббыгызның мәгъфирәтенә, мәгъфирәт аның ярлыкавына ашыгыз. Ягъни мин күбрәк изгелек эшлим әле. Мин моннан да арттырыйм әле изгелекне, ихластан изгелектә ярышу. Менә без бүген теләсәңсә дә ярышабыз. Ләкин изгелектә ярышу безнең бүген мөселманнарга кагыла бу иң беренче. Без бүген шушында ярышмый башладык. Әби җәмәгать бу бик мөһим. Шуңа күрә менә кешегә, ягъни ашыгу, ишеткән мәгълүматны тикшерү кирәк. Мәгълүмат бүген шуның кадәр күп, аны тикшереп бетү дә бүген бик кыен. Һәм вәгаземнең җәмәгать ахырында, мөхтәрәм дин кардәшләрем, Имам Әхмәдтән китерелгән, ул китерә торган хәдистә, бу хәдис Әбу Забиян әл-Җанби радиллаһу анһудан китерелә. Ул әйтә, көннәрдән бер көнне Гомәр радиллаһу анһу ул хәлифә булган вакытта китерәләр, бер хатын кызны алып киләләр. Һәм Гомәр сорый: нәрсә булды бу хатын белән ди. Әйтәләр, бу хатын менә зина кылган, зинашы. Гомәр икедә сөйләшеп тормый, все, моның хөкеме үлем җәзасы, үлем җәзасына хөкем кыла. Шушында, шушы вакытта шушы хатынны кешеләр каршында үлем җәзасына алып барган вакытта, аларның каршына кемдә кем түгел, Али ибн Абу Талиб үзе чыга. Али ибн Абу Талиб каршыларына чыга. Али ибн Абу Талиб әйтә: нәрсә булды бу хатын белән ди. Әйтәләр, бу хатын менә зина кылган, моны Гомәр үлем җәзасына тартты. Али ибн Абу Талиб әйтә: "Борылыгыз да барыгыз кире ди Гомәргә ди." Алине дә тыңламыйча булмый, зур бөек сахаба китәләр кире борылып Гомәр яна, барлар әйтә: "Гомәр әйтә, ник килдегез кире ди." Әйтәр, Али ибн Абу Талиб безгә кире борылырга кушты. Гомәр Али булай гына эшләмәс бу эшне. Һәм Алине чакырып сорый: "Али, син ни өчен шулай эшләдең?" Али ибн Абу Талиб әйтә: "Гомәр хәлиф, син әллә оныттыңмы, Расулебез саллаллаху алейһи ва саллям әйтте, 3 кешенең гамәле язылмас. Беренчесе ул йоклаган кешенеке, икенчесе мәҗнүн кешенеке, өченчесе мукаллаф, ягъни балигат яшенә җитмәгән баланыкы" ди. Гомәр әйтә: "Әлбәттә беләм ди, әй Али ди, бу хадисне. Шулай булгач ди, син ди ничек белмичә калдың? Бу хатын бит фәлән кабидәдән, фәлән кызы мәҗнүн, үзе акылында түгел ул ди. Димәк, ул үзенең гамәлләренә җавап бирми ди." Шуннан соң Али ибн Абу Талиб әйтә: "Бәлки аны ди, аның белән җин ди идара иткәндер." Гомәр әйтә: "Менә мин белмим ди." Али әйтә: "Менә мин дә белмим шул ди." Шуннан соң Гомәр бу хатынны җибәрә һәм инде үлем җәзасына тартмый кала. Шуңа күрә без кешенең эшләгән эшенең тышкы ягын гына күрәбез. Шәт аның белән килеп сөйләшергә кирәктер, киңәшләшергә, бәлки аңа ярдәм кирәктер. Менә җәмәгать, безгә бүген тикшерү, ишеткән мәсьәләне өйрәнү җитми, ашыгу. Ибн әл-Кайим рахимахулла әйтә: "Ашыгу ди шайтаннан, чөнки ашыгу акылсызлык, акылның чыгуы һәм кызучанлык ди. Шуңа күрә ашыгу кызуга китерә, кызулык ул ялгышка китерә. Барыбызга да Аллаһ Тәгалә рассудительность, фикер йөртә белү, акыл йөртә белү, уйлану, фикерләнү кебек сыйфатлар белән сыйфатласын, безне югары өммәтләрдән кылсын һәм киләсе тапшыруларыбызда исәнлектә, саулыкта Аллаһ Тәгалә очрашырга насыйп әйләсен. Субханика Аллаһумма ва бихамдика, ашһаду ан ла илаха илля ант, астагфирука ва атубу илейк. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.